Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналы карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы. Студиядә Илдар Кыямов. Һәр җомга көнне тәкъдим ителә торган тарихи әңгәмәләр циклын дәвам итәбез һәм студиябездә чираттагы мөхтәрәм кунакларыбыз. Тарих фәннәре докторы, этнолог Дамир Исхаков, сәясәт белгече Руслан Айсин һәм тарих фәннәре кандидаты Айрат Фәйзрахманов. Хәерле көн. Дамир абый, әлбәттә, инде теманы ачыклаудан башларбыздыр. Бүген без уйлаган татар милләте турында сөйләшергә, аның формулашуы, этник нигезләре турында. Кызганычка каршы, бездә татарларда тарих фәнендә ул проблема бик яхшы өйрәнелмәгән. Мен уйлап утырдым, безнең 77 елны чыккан, 1977 елны чыккан бер китап бар, «Формирование татарской буржуазной нации» дигән. Совет чоры буенча минем үземнең язган бер кичкенә хезмәттән башка бер нәрсә дә юк. Һәм татарларның күп томлы тарихларында да аның теге соңгы ике томында милләт турында бик дөрес язылмаган, күп итеп тә язылмаган. Шуңа күрә килеп чыга проблемалар. Менә Совет чорын уйлап утырдым мен. Совет чорында бит милләт булу бик почетлы иде. Һәр республикасы булган халык тиз генә фәнни хезмәт язып, үзен милләт итәргә тырышадыр. Чөнки милләт булган халыкларга гына бирелде республикалар, бигрәк тә союзлас республикалар статусы бирелде. Шуңа күрә кем инде саны әз булып, башка сәбәп белән милләт була алмый. Мәсәлән, хакаслар кебек, алтайлылар кебек, алар тырыштылар, милләт булып бетмәсәләр дигән буржуаз халык булырга тырыштылар. Теге әзрәк үскәнрәк дип инде күрсәтү өчен үзләрен. Бу бердә юкка түгел, чөнки милләт дигән төшенчә ул бик катлаулы төшенчә. Безнең милләттәшләребез татарлар ул әйберләрне бик аңлап бетермәгәч, кай вакытта халык дигән төшенчә белән милләт дигән төшенчәне бутыйлар. Бу икесе әйбер һәм ике үсеш стадиясе. Руслан бер турында әйтеп китәрбезгә. Сәяси аспектлары да бардыр бит милләт булу формулашуның. Әлбәттә, милләт дигән төшенчә инде ул югары катламны аңлата, ул инде формулашкан бер тел, мәдәният, дәүләт, үзен бер милләт итеп хис итүче милләт дип атала. Әлбәттә, төрле ниләр бар астаганда, мәсәлән, халык, этник төркемнәр, этник берләшмәләр, федерация була инде, федерация, союзлар, мәсәлән, алар инде астагырак. Әлбәттә, инде теге фән төшенчәләрен белмәгән кеше аны бутый. Халык та бер, милләт та бер, этник төркем дә бер, мәсәлән. Милләт дигән төшенчә ул инде яңа заман, ягъни новое время төшенчәсе. Ул инде 19-20 гасырларның башларында туып килә, формалаша бу концепция. Һәм инде без татарны чын рәвештә аваз тутырып милләт дип атай алабыз. Менә милләтне формулашуы сызыкларга кирәк, мәсәлән, француз милләте, итальян милләте, алман милләте, алар һәрберсе дә 18-19 гасырларда гына формалашкан милләтләр. Бу бары тик яңа дәвер өчен гына хас булган күренеш милләт. Шуңа күрә татарлар да ул яктан искәрмә түгел, алар шулай 19 һәм 20 гасыр башында формалашкан милләт. Монда шуны әйтергә кирәк, анда гражданлык милләте. Французлар, мәсәлән, алманнар. Без инде этник милләт. Без этник милләт, чөнки безнең дәүләтебез юк, татарның дәүләте юк. Шуңа күрә без сибелеп яшәгән милләт, диаспоралы милләт дип әйтсәк тә була. Киң җәелгән милләт. Дәүләтебез юк дип әйтеп булмый. Дәүләтебез юк, республикабыз бар. Республика бар. Шуңа күрә менә ул яктан безнең теге татарның ядрәсе бер җиргә тупланган һәм безнең үзебезнең республикабыз бар. Ләкин ул республика барлыкка килү бик авыр процесс булган. Аны менә хәзер гади халыкның күбесе белми дә. Назарак аңлатып китсәң, ничегәрәк формулашкан? елларда нәрсәләр бар? Менә 20 гасыр башында ук безнең җирле автономия кирәк дигән лозунглар чыга. Ул вакытта әле патша заманы иде. 1905 елгы инкыйлаб вакытында Татарстан дигән төшенчә дә барлыкка килә, чынлап дигәндә. Һәм инде 15 елда татар яшьләре Ильяс Алкин, Галимҗан Шарафлар Петроградта студент булган чакта инде Татарстан татар
җирле автономиясының нигезләрен теоретик яктан исбатлый башлыйлар инде. Һәм 17 ел башлангач инде февраль революциясе җиңгәч, милли мөхтәрият идеясе әле җиңә. Беренче бөтен Русия мөселман съезды Мәскәүдә җыела, һәм анда шундый карар кабул ителә, бөтен мөселман халыклары җыела. Һәрбер халык үзенә автономия төзи ала, әмма шул ук вакытта без уртак мөселманнарның уртак милли мәдәни автономиясын төзәргә тиешле дип. Һәм инде 17 елның 22 июньдә Казанда мөселманнарның, ішкі Россия мөселманнарның һәм Сибир мөселманнарның милли мәдәни автономиясы игълан ителә, аның нигездә татарлар тәшкил иткән. Һәм инде автономия турында сүз алып барсак, менә калса, менә шулай, менә бу дата безнең халкыбыз, безнең милләтебез өчен бик мөһим. Чөнки бу автономия игълан ителмәсә, бәлки Татарстан идеясе дә алга сөреп булмас иде. Чөнки аның нигездә инде аннар милли мәҗлес җыела, ул Уфада җыела безнең 17 елның ноябрендә. Һәм инде бу милли мәҗлес инде карар кабул итә җирле автономияны булдырырга. Ул Идел Урал штаты формасында оешырга тиеш иде. Штат дигәндә ул безнең инглиз сүзеннән state, ул дәүләт. Һәм Идел Урал штаты үзенә берничә милләтне эченә кертергә тиеш иде. Ул татарлар, башкортлар, чувашлар, марыйлар. Һәм бу халыкларның кайсы бер вәкилләре бу автономия өчен яклы иде. Кайсы бер вәкилләре, сәяси вәкилләре бу автономиягә бераз каршы иде. Һәм инде 18 елның башында, шулай инде Казанда мөселман дигәндә бер тигез ул татар төшенчәсенә ул вакытта булган, менә күрәсез 17-18 елда. Синоним кебек. Әле татар төшенчәсе формалашып бетмәгән. Әле анда кайбер солдатлар каршы да чыкканнар, гражданнар сугышы чорларында. Инде большевиклар татар дип атамас. Анда ул вакытта инде большевиклар үз кулына власть алалар, әмма әле Казаныбызда безнең үз милли хакимиятебез формалаша башлый. Анда әле төп төгәл власть большевиклар кулында дип әйтеп булмас иде. Һәм инде милли съезд, хәрбиләрнең милли съезды Казанда Идел Урал штатын игълан итәргә берничә көннән соң игълан итәрбез дигән карар кабул ителә. Һәм 18 елның 1 мартында ул штат игълан ителергә тиеш иде, кызганычка каршы үзебезнең инде татар большевиклары бу җитәкчеләрне, лидерларны кулга алып, Идел Урал штатын игълан итәргә бирмиләр. Әмма менә Булак карты республикасы дигән төшенчә бар. Ул безнең Казанның бер кичкенә бер территориясендә бу республика игълан ителде, Идел Урал республикасы. Бер ай инде ул булды дип әйтеп буладыр. Шул ук вакытта большевиклар моңа каршы итеп, капма каршы дип, бу Идел Урал штаты территориясын ала торган татар-башкорт республикасын игълан итәләр. Ул безнең Правда газетасында басыла, аңа кул куючыларның берсе милләт эшләре буенча комиссариатның башлыгы Сталин була. Һәм әлбәттә инде безнең татар-башкорт большевиклары шулай бу карарны кабул итәләр дип әйтеп була. Бу апрельдә була, әмма гражданнар сугышы башлана, теге оештыру съезды игълан ителергә тиеш иде, учредительный съезд Муланур Вахитов аның башында булырга тиеш иде, әмма ул съезд игълан ителми кала, чөнки ул вакытта инде Казанны чехлар яулап алар. Менә күрәсез 17-18 елда нинди көрәш алып барылды, һәм 19 елда инде Казанны 18 елда кызыллар Казанны яңадан үзенә кайтаргач, әле берничә съезд җыела. Мәскәүдә җыела, ул анда Бакуда була, хәтта җыелышлар һәм башка җыелышлар була. Ул җыелышларда Татар-Башкорт республикасын игълан итәргә дигән карарлар кабул итә. Бары тик 20 елның башында гына большевиклар бу карарларга игътибар итмичә, бары тик Татар республикасын игълан итәргә дигән карар кабул итәләр. Инде ниһаять 20 елның маенда ТСР игълан ителә. Әмма аның күп кенә каршылыклы яклары да бар ул карарның. Бу сәяси милләт яшәү формасының сәяси нәтиҗәсе дигән сүз. Менә кайбер нюанслар бар, аны әйтеп китмәшә булмый. Тамашачылар белергә тиешләр. Менә милли мәдәни мөхтәриятның сакланган документы, мин аны атыйм, ул беренче конституция татарларның. Әгәр дә шуның эченә кирип карасаң, анда ике төшенчә бар. Әдәби тел иттереп сайлап алганда төрки татар теле.
һәм шулай дип язылган. Һәм төрки татар теле рус теле берләттә мәҗбүри булырга тиеш була. Бу Идел Урал штатында. Димәк, монда инде формалашып беткән әдәби тел булган татарларның һәм шул телне әйләнешкә кертергә уйлаганнар. Икенчесе, монда менә дөрес әйттеләр, төшенчә икәү, төрки татар һәм мөселман. Эшке Европа һәм Сибирия мөселманнары дигән төшенчә бар анда. Моңа шулай игътибар итәргә кирәк. Ул төшенчә артында яшеренгән безнең милләтнең тәне. Димәк, ул вакытта Сибир татарлары да кертелгән бу берләшмәгә. Һәм Сибир татарлары арасыннан берәү дә каршы чыкмаган ул документка. Киресенчә, аның эчендә булганнар алар һәм бергә хәрәкәт иткәннәр. Менә шулай итеп, әгәр дә без шушы башлангыч этапны карасак, татарлар сәяси юл үтеп, большевикларның бер катнашы да юк, алар большевиклардан тыш хәрәкәт иткәннәр. Үзләренең дәүләтчелеген дәүләтчелеген бетергәннәр, һәм аны төрле кысаларда күз алдына китергәннәр. Менә шулай кызыклы ягы ни өчен теләгәннәр Татар Башкорт Республикасы булдырырга. Ул вакытта бәлки күз алдына китерелгән бөтен башкортлар түгел. Чөнки башкортлар бит үзләренең республиканы төзергә дә йөри башлаганнар. Аның Башкортстанның көнчыгышында, кече Башкортстанда күз алдында тотылган, минемчә, хәзерге Башкортстанның төньяк көнбатыш районнары. Чөнки 26 елгы халык хисап кылу буенча анда башкортларның яртысы татар теле дип күрсәткән үзен. Ул менә шушы күбрәк шушы районнар. Димәк, монда татарлар аңлаганнар, татар сәясәтчеләре. Бу этник массив, гомумән Идел буена татарлар белән бер үк массив. Шуңа күрә аларны тырышып караганнар бер дәүләт эченә кертергә. Билгеле, бу әйбер барып чыкмаган, чөнки Мәскәүдә моңа каршы чыкканнар. Сызыклап китәргә кирәк әле. Ул вакытта әдәби башкорт теле формалашмаган. Шуңа күрә башкортлар ул яктан инде башкортларның бер өлеше татар белән бер хәрәкәттә булганнар. Татарга таянганнар инде. Һәм башкортларның сәяси башкаласы ул вакытта Уфа түгел иде. Ул вакытта Ырымбур белән Стерлитамак шәһәрләре аларның төп сәяси ядрәләре булган иде. Тагыстап китәләр. Галимҗан Ибраһимов ул вакытта безнең күренекле большевикларның берсе бит инде, коммунистларның, хәлбәки үзе булса исәрләр арасында чыккан шәхес булса да, ул теп-төгәл итеп язган. Бу турыда безнең әдәби кыр бер булып калырга тиеш. Чөнки ул ышанган, ике республика булса да, анда әдәби тел шушы татар теле булыр дип. Кызганча каршы ул дөрес уйламаган, ситуацияннан үзгәргән, ләкин шунда ышаныч булган безнекеләр ягында. Һәм тагын бер ассызыклау кирәктер. Ул вакытта менә Башкортстан Республикасы да төзелә 18 елда, 19 елда һәм башкортлар кызыл башта аклар ягында көрәшкәннәр булган, аннарысын кызыллар ягына күчәләр. Шул вакытта башкортларның армиясендә команд составның күпчелек өлеше татарлар тәшкил иткән. Һәм мәсәлән, Идел Урал штатын игълан итәргә тиешле Илья Салкин ул вакытта штабның җитәкчесе булган. Һәм инде монда шундый татарлар башкорт хәрәкәтендә шулай зур роль уйнаган дип әйтеп була. Лидерлар булган. Һәм менә Башкортстан белән әле Казакстан мөнәсәбәте дә кызык. Ул вакытта Башкортстан һәм Казакстан автономияләре чиктәш булганнар. Һәм бары тик 25 елда гына Оренбург шәһәрен аерым өлкә итеп игълан итеп, башкортлар белән казаклар арасында буфер ясалган. Әгәр дә инде теге Сталин логикасы белән уйласак, ул вакытта әйткәннәрдә Союздаш Республикасы бары тик төрле чикләр булучы республика булырга мөмкин, тышкы чикләре булган. Ул яктан 25 елга Татарстанда, Башкортстанда Союздаш республика булырга лаеклы иде. Менә бу логикадан башласак. Инде сәяси яктан, икътисади яктан инде безнең республикаларның әлбәттә роле зур иде һәм без Украина, Белоруссиялар белән тиңдәш республикалар булырга тиеш идек. Чөнки менә ачып карыйбыз 21 елның материалларын. Безнең сәяси лидерларыбыз, мәсәлән, Исхак Казаков язган Татарстан Республикасы, ул статусы буенча Украина һәм Белоруссияга тиң республикалар. Ә без күрәбез 22 елда Украина һәм Белоруссия алар СССРны оештыручы республикалар булып китте. Ә Татарстан кызганычка каршы шул автоном статусында калды. Бу безнең фаҗигабыз, милли фаҗигабыз. Татарлар килешмәгәннәр. Менә бу Солтан Галиев эше 23 елда килеп чыккан. Ул нәкъ шуның белән бәйле шундыкта. Ул вакытта Мәскәүдә карап торганнар, Сталинның беренче чиратта булышы Татарстанда барган процессларга
Һәм шуны бетерү өчен менә алар зур бер эш башлыйлар. Солтангалиевны хөкем итеп, аның бөтен тарафдарларын тармар итеп, татарларны бастыралар. Ягъни менә безнең ул вакытта сәяси кешеләрдән зур булмаган, шуңа күрә ул вакытта татарның теге алга таба үсешен тоткарлыйлар сәяси яктан, һәм без автоном республика кысасында калабыз кызганычка каршы. Дөрес, аннан соң татарлар беренче тапкыр 20-нче йөзне кире кайтырга тырышып карыйлар, бу ситуацияны үзгәртергә. Аның 30-нчы елгы конституция кабул иткәндә шул ук нәрсә була, аннан соң 50-нче елларда да язмалар бар ул турыда. 70-нче елларда Брежнев конституция кабул иткәндә татарлар күтәреп карыйлар. Ну соңгы менә безнең омтылыш булды 90-нчы еллар башында. Ирек алу өчен, статусын үзгәртү өчен. Шуңа күрә сәяси яктан әйтмәсәк, без теге татарлар бу басымга гел бирешкәннәр дип каршы күтәрергә тырышканнар һәм үзебезнең сәяси статусын күтәрергә омтылганнар. Менә милләтне милләт итә торган әйберләрнең берсе ул да булса милли аң формалашу. Бу инде безнең Тукайлар белән, менә шул Галимҗан Ибраһимовлар белән бәйле дип әйтеп буламы? Тукай булмас иде, әгәр дә 20-нче гасыр башында безнең матбугат чаралары формалашмаса, матбугат чаралары бердәм мәгълүмати кыр булдыру ул милләтнең формалашының бер шарты булып тора. Күп кенә менә милләтләр нәкъ шул бердәм информацион, бердәм мәгълүмати кыр нигезендә формалашкан. Һәм тагын бер шарты ул мәгарифнең барлыкка килү. Ул вакытта без беләбез 20-нче гасыр башында, 30-нчы гасыр ахырында инде һәрбер татар авылда диярлек мәктәп һәм мәдрәсәләрбез булган, һәм ул мәктәп мәдрәсәләрбездә бердәм телдә укытылган булган, һәм шулай бу да безне 20-нче гасыр башында ук милләт буларак формалашкан. Аннан соң тагын бер мөһим шарт, ул да булса милли буржуазияның булуы. Милли буржуазия булмаса, масса мәгълүмат чаралары да булмас иде, Тукайда булмас иде. Чөнки без беләбез, күп кенә милли зыялыларны милли буржуазия тоткан. Кызганычка каршы, бүген көндә милли буржуазиябыз юк. Шуңа күрә бәлки мәгариф системабызда шул дәрәҗәдә капитал бар, а милли буржуазия юк. Монда безнең теге диалектиканың икенче ягы килеп чыга, эчке ягы килеп чыга, кызганычка каршы. Монда бәлки әйтеп китәргә кирәктер, безнең этно-территориаль бүленешләр бар. Мәсәлән, шул Астрахан татарлары, Сибир татарлары, Идел, Урал татарлары, монда да ниндер теге буталчык бар. Кеше әйтә, мәсәлән, мин айрым Сибир татары дип, мәсәлән, яисә Астрахан татары, яисә Мишәр дип әйтеп куя, а асылда нәрсә икәнен белми, бәлки моның турында да әйтеп китәргә кирәктер. Мин әйтеп китә алмам да, чөнки вайберларны күп өйрәндек. Укучылар белмәскә мөмкин, без бит чыгардык 6 томлык татарларның тарихи этнографик атласларын. Ул теге традицион мәдәниятның таралышын күрсәткән әйбер. Шуны без Тамбовтан башлап Сибиргә кадәр өйрәндек. Һәм шуннан соң нәрсә ачылды? Татарларның бар берничә төбәкләре, борынгыдан килгән мәдәни төбәкләре, Мишәр зонасы бар, Көнбатышта, Көнчыгышта бар, Башкортстандагы Типтәрләр һәм башкалар зонасы, Сибир татарлары аларга кушыла. Уртада менә Урта Идел, Казан татарлары һәм Мишәрләр монда кушылган. Һәм иң кызыгы, без күрәбез, 19-нчы йөздә инде формалаша нәкъ Урта Идел буенда бер мәдәни кар. Анда Мишәрлек тә югала, Казан татары да үзгәрә, бер-берсенә йогынты ясап, бу милләт үсешенең күрсәткән әйберләр. Шуңа күрә традицион милләт безнең шулай үскән һәм теге милләтнең милли мәдәниятенә нигез булган. Аны укучылар бәлки беләләрдер, әйтик, безнең фольклорны карасаң, Идегәй дастаны иң яхшы Сибирдә язылган. Аннан соң үзебездә язылган дастаннарны китапларга чыгарып, революция кадәр бүтән җирләргә таратканбыз без. Ягъни мәдәният шулай тарала. Һәм шул нигездә менә милли аңда үзгәрә. Ул бит Урта гасырда чыкканда татарларда локаль милли аңнар булган. Теге төбәкчелек аңнары. Нәрсә ул миширәк? Ул миширәк төбәгендә яшәгән татар дигән сүз миширәк. Теге туляк дигән сүз терминга чыган. Яисә типтәр дигән сүз ул теге сословиянең бер төре. Анда әйткәнем бар инде, керәшеннәр дигән төркемдә бар. Аннан соң әле бит татарда бик таралган булган мөселман дигән. Ул хәтта милли аңда алмаштырган. Мәсәлән, 20-нчы еллардагы материалларны карасагыз, исәпкә материалларын. Еш кына син нинди милләттән, халыктан дигән сорауга кеше җавап биргән мөселман дип.
аны переписчик соңыннан үзгәртеп татар дип язган, чөнки ул аңлаган кем белән ишеткәнен. Әмма шуның нәрсә булган. Шуңа күрә менә татарларның формалашкан вакытында Шаһабетдин Марҗани үзенең тарихи хезмәтендә туп-туры әйтә бит. Сез мөселман түгел, сез татар ди. Кем икәнегезне белегез. Кемсең син татар булмасаң. Аңлатып әйтә шуны. Ул бит теге тамырдан килгән нәрсәләрне искә алган инде. Аны хәзер инде сөйләү дә бик теге уңайлы түгел. Әмма бит безнең күршеләрдә шулай ук миллион сыңгына формалашкан. Мәсәлән, казакларда, кыргызларда миллион булмаган башта. Гомумән әйтик, шундый төшенчәләр булган. Кыргыз кайсаклар. Бу казакларның күз алдында да бит инде. Яисә үзбәкләр урынына сарт дигән төшенчә кулланганнар. Үзбәк термины булган, ләкин гомуми булмаган. Бухаралы. Күп әйберләр шуңа күрә. Ул башка халыклар өчен хас нәрсә. Чагатайлар шулар арасындамы? Чагатайлар белән үзбәкләр арасында. Әле ул анда хәтта хәзер дә бар үзбәкләр арасында карлыклар әллә кайчан бырга төрки заманда яшәгән төркемнәр. Димәк, менә шу урта гасырдан чыккан төркемнәр соңыннан гына берләшә бер милли аң формалаштырганнар. Менә безнең бабалар бит инде 19-нчы йөздән башлап бик каты эшләп, тарихи хезмәтләр язып, бөтенебезне дә татар икән исбат итеп, халыкка шуны сеңдергәннәр. Инде, мәсәлән, 26-нчы елга иң сыйфатлы мәгълүматны карасак, халык исәпкә алынган. Анда төп халык үзен татар дип яздырган. Бераз гына бар мишәр, бераз гына бар типтәр, һәм бераз гына бар керәшеннәр. Теге керәшен дип язылучылар. Булай төп масса 90% якыны үзен яздырган татар. Ягъни бу вакытта милли аң формалашы беткән булган. Теге татар дигән исем кабул ителгән. Ул безнең менә хәзер уйлап чыгарылган теге болгар дигән нәрсәләр ул яңа күренеш. Ул вакытта булмаган анда татарлар арасында. Шуңа күрә милләт оешуның бер чагылышы ул шушы милли аң формалашу. Без бит инде әгәр дә шушы милли аңга хилафлык китереп бүген үзебезне әллә кемнәр дип яздырып бирсәк, ул вакытта без шушы тарихи мираска хыянат итәбез булып чыга. Ул һәрбер милләт эчендә андай үзеңнең кем икәнен аңлау хас булырга тиеш. Ул теге тарихи хезмәтләр аркылы барлыкка китерелә. Теге үзеңнең аралашуың аркылы барлыкка китерелә. Бездә бу нәрсәләр барысында булган һәм без аны бик нык сакларга тиешбез милли аңны. Менә минем уйлаганча халкыбыз әйтә бит, бүленгәнне бүре ашар ди, аерылган ае ашар дигәндәй, без менә шушы адымга китсәк, без хәлакәткә барабыз дип аңлыйм мин. Нәкъ шулай. Мәсәлән, аны ерак барасы юк. Кырым татарларында булды бәхәс. Без кем? Кырым татарымы, яисә кырымлымы дигән. Шунда ике теория барлыкка килде. Шуннан соң бер акыллы кырым татар әйтте. Сез кырымлы дип язылсагыз, бөтен документларда, тарихи документларда язылган кырым татарларының мирасына баш тартасы булып чыга. Алар гел йөргәннәр кырым татар булар анда. Ничек инде теге һәйкәлләр, анда язма чыганаклар барса синеке булып чыга. Бездә шундый нәрсә булырга мөмкин. Әгәр дә без башка юнәлешкә кирип китсәк, ул мирасны югалтабыз булып чыга. Һәрбер милләтне берничә өлешкә бүлгәләп була һәм әйтәм, менә шит тәҗрибәне дә карасак, хәзерге вакытта да менә Италия дәүләте көчле дәүләт. Аның эчендә дә кайсы бер өлешләре әйтәм, мин итальян түгел, мин анда неаполитан. Бераз аны Алманиядә дә андай әйберләр бар, башка илләрдә дә бар. Менә әле кайтам мин 17-нче елга мәсәлән, җан исәп анда, яки 1896 елга җан исәп, 97-нче җан исәп. Менә мәсәлән белорус халкы үз-үзен язганнар тутышни. Мондагы инде, мондагы белорус әле төшенчәсе бары тик зыялылар арасында гына таралган булган. Һәм бу күп кенә милләтләргә хас булган нәрсә, һәм монда татарлар нидер кыен тарихлы гына бер халык булып тора дип әйтеп булмый. Башкаларда да бик кыен этник процесслар барган. Милләтләргә, ире милләтләргә ул хас дигән әйбер, менә Айрат әйтеп китте. Италияны мәсәлән аларның ресенҗименты дигән хәрәкәтләре бар иде, берләшү дигән сүз аңлатайын. Әлбәттә, алар берничә төркемнән, катламнан торган Италия милләте кайберләре бик каршы чыктылар. Без берләшмибез. Без мәсәлән Төньяк белән Көньяк арасында хәзерге вакытта да бик катык ниләр бара, каршылыклар бара мәсәлән. Но шул вакытта теге югары үз аңаларда без итальян халкы, итальян милләт аларның мәсәлән Данте инде, Данте Алигьери аларга аларның әдәби телләренә нигез салучы, бездә дә ул бар мәсәлән, Тукайны бар бездә. Таныйбыз мәсәлән, укыйбыз, беләбез, кая гына бармасак та, Новосибирскига барсаң, Астраханьга барсаң, татар телендә сөйләсәң, барсы да аңлый. Әлбәттә, ниндер диалекталь үзенчәлекләр бар ул.
Һәм менә мин шуны да әйтер идем әле, Тукай ул ниндидер бер берләштерүче цемент шикелле. Мин бик күп җирләрдә йөргәнем бар, татар яшәгән төбәкләрдә һәм зиратларда да булган бар. Анда һәрберсендә Тукайның шигыре. Бар күңелләрдән җылы йомшак синең каберең ташы. Ул Латвиядә дә күрдем мен ул сүзләрне, әйме Герак, Сибир киңлекләрендә дә күрдем. Димәк, менә Тукай ниндидер шушы цемент шикелле. Үзем дә күргәнем бар. Сибирдә йөргән вакытта, анда яшь буын, менә хәзерге буын татарча укымады. Әбиләр, бабайлар шартлатып Тукай шигырын сөйлиләр. Бу менә монда укымаган, диалектта сөйләшә торган балалар бер нәрсә аңламыйлар. Сөйләгәннәрен. Чөнки телләре юк, әдәби тел аларга туры килмәгән аларга укырга. Бик кызганыч күренеш чынлыкта. Теге бабайлар, әбиләр булып чыккан алдынгырак, менә булар белән чагыштырган. Минем мәрхүм әби, мин яшь чакта, бәләкәй чакта миңа бер дуга укытты, өйрәтте. Анда шундый ниләр бар, тезислар бар. Безнең дәүләтебезгә Аллаһ Тәгалә ни бирсен, бәрәкәт бирсен. Нинди дәүләткә дип сораганда, татар дәүләтенә. Димәк, ул вакытта татар дәүләте дигән төшенчә бар иде. Әбиләрдә, авылларда, ягъни без ул вакытта да дәүләте булмаган милләт буларак та барыбер үз аңыбызда, тарихи аңыбызда ул сакланып калган иде. Ул дәүләттең образы. Ул дини яктан килеп чыккан. Дини яктан, чөнки ул вакытта теге авылларда әлбәттә ниндер интеллигенция юк иде, фәлән теге бәхәсләр юк иде. Но ул дин аша, дуа аша кергән. Фәлсәфи теоретик яктан карасак, милләт тә, дәүләт тә төшенчәләре, nation белән state, дәүләт, государство төшенчәсенә үк тиң түгел, ул хәтта киңрәк төшенчәләр. Ул гарәп теленнән килгән, һәм без үзебезнең асылларыбыз моңа салганбыз, һәм дәүләт дигәндә бу бары тик хакимияткә тиң булган нәрсә түгел, дәүләт үз иченә иҗтимагый хәрәкәтләрне дә ала, дәүләт ул ничектер теге миллекне дә үз иченә ала торган төшенчәләр. Әйтергә кирәк, дәүләт сүзе ул Коръәндә бер тапкыр гына әйтелә, дәүләт ул бәрәкәт дигән сүз. Теге ул дәүләт стейт форматында түгел, дәүләт ул чыннан да ират әйтмәслек киң төшенчә, бәрәкәт дигән сүз. Аннан соң дәүләт ул милли телдә башка да була алмый. Менә Европадагы белгечләр, теоретиклар, алар туп-туры язганнар. Милли дәүләт ешкан вакытта армия кирәк була, армияда бер тел кирәк була, шуңа күрә милли тел иеша даган. Бездә шундый процесс булган. Чөнки халык иеша барган саен газетләргә, журналларга язырга кирәк, аны бит теге урам телендә язып булмый, әдәби нормасы кирәк. Фәрманнар бирергә кирәк. Шуның нигездә милли тел иеша. Хөрмәтле галимнәр, безнең бүгенге әңгәмәбез шактый гына кызыклы булды. Минем аңламыйча, димәк, без бер милләт, без бердәм булырга һәм бердәм хәрәкәт итәргә тиеш. Алдагы көннәрдә без бу мәсьәләнең аспектларына тагын тукталырбыз, иншалла. Бүгенгә тапшыруыбызда катнашуыгыз өчен сезгә зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Киләсе очрашуларга кадәр.